Мөсимдә халык ярминкәләргә тәмам өйрәнеп бетте дисәк тә буладыр. Баның урамында узган әлеге чарада авыл хуҗалыгы продукциясе, кием-салым, көнкүреш товарлары тәкъдим ителде. Ярминкәне район үзешчәннәренең чыгышлары Кыш бабайлар парады да бизәде. Hürmetli rayondaşlar, gittiğimiz konakları, sizinle barımızda yakınlaşıp gelirse Яңа yıllar bilen tebrik ederiz. Яңа yıllar barımızda da itenlik, sağlık, bakıp şartlık, kuanışlarına alıp bilsin. Яңа yıllar bilen sizinle. Дорогие друзья, вас с Новым годом, с новым счастьем, чтобы у всех было хорошее настроение, чтобы все были живы-здоровы, чтобы дети росли, чтобы внуки росли. Счастья, здоровья всем желаем. Всем с наступающим с Новым годом. От души желаю, чтобы все были счастливы, чтобы везде был мир во всем мире. Олдагы ярминкәләрдән аермалы буларак Нефтекам шәһәреннән үк килеп шашлык белән дә сату иттеләр. Фаизы җәмгыяте уңганнары матур традиция буларак ярминкәгә килүчеләрне кайнар чәй, җылы коймак белән сыйлады. İt de var, it işlenmeleri de yeterlik. Beyram aldı, barımız da beyramga нәрсәләр алырга planlaştırabız, jıynabız, izleybiz, yürüybiz. Hem şulay oyunda beyram aldığından kişi bilen işraşabız. Bir-birimizni görüp söylәшәбез, beyram bilen tebrik etәбез. Ярминкә инде чын тормыш, монда инде халык шул кадәр аралаша, бер-берсе белән. Киләчәктә шул аралашып яшик. Гомер бик тиз үтә ул. Bir-birimizni югалтмыйча, шулай шатнатып. Менә бу ярминкәне бик сагынып көтеп алдык инде бәйрәм алдыннан өстәлләрне матур итеп бизәп ашамлыклардан төрле ашамлыклар куясы килә. Яңа ел белән иң беренче яңа ел белән райондашларыбызны котлыйбыз. İlkinlerimiz tanış bulup, doğrularımız ütemli bulup, bize sağ ütem yaşarız. Vakitli bulup yaşarız. Barımızga da selametlikler bilen. Тышта 30 градус салкын булуга карамастан ярминкәдә халык күп булды. Коронавирус авыруы урта һәм кече эшмәкәрләрне авыр хәлгә куйды. Ярминкәләрне оештыруның максаты җирле эшмәкәрләргә ярдәм итү. Үзебездә җитештерелгән продукция хуҗалыкларны кышыга инде. Ашталма итләр, каз, үрдәк итләре, баллар, зернофураж тапшырабыз. Инде шалда йөргән ярмаркаларның инде теге юл хакын каплыйбыз. Дәүләт тарафыннан субсидиялана инде. Шуңа инде халык сорый, халык керек продукция, үзебездә үскән чиста экологик продуктлар сатабыз. Ярминкәдә күпчелек шәхси хуҗалыкта җитештерелгән товарлар, бал, сөт, кышкырт түшкәләре һәм башка тәм-томнар белән сәүдә итте. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөсим телевидениесе.